Hayırlı gün muhterem televizor karşılar. Bugün mayının 23. gününde efirde sizin bilen men Nazim Seferov bulurman. Milletinin danın anın tanılgan ulları hem kızları kötere. Şükür bizning halkta andı şahıslar yeterlik. Bugün biz sizin itibarınızga bir köplerge özünün iyilikli münasebeti, motor işleri bilen tanış bolgan milletteşimiz Rüstem Bakirov turundagı tapşırığını takdim etemiz. Bakirov Rüstem Seyfullah ulu. Tuğan günü urını. 25 aprel 1954 yıl. Tataristan, Şüpreli rayonu, Tatar biznesi avulu. Bilimi yugarı. Davalau işi bilgiçligi boyunca Kazan Devlet Medisina Institutu, Rossiya Federatsiyasi hem Tataristan Respublikasının at kazanan tabibi, medisina fenleri kandidatı. İş urını 18. numarlı Üzek Şehir Klinika Hastahanesi Selametlik Saklav Municipal Учреждениесі baş tabibi. Mene tırmış olaydır indi ol. Kay vakitte bizning tilek bilengine tügel. Nindidir kişiler var, Allah tilevi bilen de indi. Mene kay vakitte bizni turu yolga jibere. Min indi bik tilegen idim kimik bulurga. Bik yarattım, olimpiyadalarda katnaştı, binde urunlar algan çaklar var idi. Mene 10. klasta ukuganda appendisit bilen avrap gittim. Ул indi rayonun üzegindeydi, internatta taraydık. Şundan soň hastaneге bargandan soň 2 günden soňuna karadılar da bek ağır bulganдар indi diagnostik için. Kaytıp da kiterge toru keldi. Bizning avul indi bir 15 kilometr idi rayonun centrdan. Kaytkandan soň ol vakitda yaz başı rayonga barıp жетүү traktorlar, гусеничный traktorlar bilen gene tenen alıp keldiler. Eti uzatып bарды indi. Kelgenden soň bit ol vakitda indi хирурглар иде дежурство үткәрәләр иде инде. Аларны жыгынчаларны чакыртканча теңге 2-дә менә барсында күрегә туры килде. Шул вакытта башка уйлар күп килде. Исән калырмын микән? Ничегрәк калырмын? Бераз гына куркыту тудырды. Яшь кеше булсам да, ул турыда уйларга теләмәсәм дә, менә шундый хәл булды инде. Иртәнге якта миңа операция ясадылар. Менә аппендицитның инде әйтәләр бит осложненный формасы дигән. Менә шул аннан соң 1 елдан соң ул аппендицитның аторыслыгын алырлык түгел иде. 1 елдан соң Казанда монда Бутлер урамында Вишневская клиникасында Борис Масихин ясап эшне бетергән иде аппендицитны ел ярым. Менә ул елны мәктәптән үземнең классташлардан калырга да туры килде. Чөнки 1 ел калдым. Чөнки аттестатын алырга була иде. Миңа аттестат түгел, билим кирәк иде. Шул операциядан соң хастаханәдә ятканда үземнең антымны бирдем. Чөнки Шөпрәләрнең менә хирург Фарит абыйлар инде шуларның эшләрен күргәннән соң үземә үзем сүз бирдем. Беренче клятва булгандыр инде менә. Клятва дигән сүзне ул вакытта ант шулай дип аңлаганмындыр. Мин булырга тиеш табиб, хирург и авыруларга ярдәм итәрлек специалист менә булырга тиеш дигән сүзне бирдем, антны бирдем. Унда бетердек. Мед институтта ул вакытта инде кирдем укырга. Укуны матур гына укыдык, тырышып, эшләп, стройотрядларда булып инде, үзебезгә киемгә акча эшләп, менә шулай табиб булдык. Рөстәм Сәйфулла улы Бакиров турында сүз алып барганда, Максим Горькийның әйткән сүзләрен искә алып үтсәк бик урынлы булыр кебек. Мин физик яктан Түбән Новгородта тудым, хезмәтем белән Казанда. Рөстәм Сәйфулла улы Бакировның да 2 туган ягы бар кебек. Берсе Шөпрәле булса, икенчесе Түбән Кама. Шөпрәледә туып аякка басса, Түбән Камада шәхес буларак, табиб буларак формалаша. Институттан ничек җибәрделәр, шулай барып кирдем. Рахмат инде ул Түбән Кама җиренә, аның халкына, чөнки үзем реализовать итәргә барлыкта бөтен шартлар бар иде. Нидән ул шәһәрне әйтеп бетергесез, аның менә бегин дә уйлыйм да, ул вакытта республикада булмаган оборудованиелар кайтарды, компьютерлар, УЗИлар инде
biz рахатланып эшләдек. Үземнең хирургларны искә алам. Менә алар һәрберсе ярдәм кулы сузып, карап торалар иде, менә ничек ясыйсың. Әгәр бераз авырлык кына киссәң дә, алар үзләре юынып, үзләре менә операцияны гына эшләп бетерәләр иде. Без инде айына 17 шәр дежурство бирә идек. Менә теләп хирург булыр өчен 17 тәңге дежурстволар. Аннан соң иртә белән дежурствода калып эшләйдек кичкә кадәр. Менә әйтергә кирәк, минем бер саным гына бар, 14 сәгать операциядан чыкмыйча эшләгән чак бар иде. 14 сәгать. 14 сәгать. Бу инде нәрсәгә, операция арасында әз генә ял итеп утыргычта алганбыздыр. Ул бит инде һәрбер операциянең результаты аның инде команданың ничек эшләгәненнән тора. Менә җырчы бит инде аның гармонисты да, җырчысы да, аның инде утырган музыкантлары да, и сәхнәдәге халык караучы халык та бер теге нидә эшләсә, бер дукта. Ул шул кадәр матур итеп күренә, и әйбәт тә чыга инде тыңларлык. Менә операция вакыты да шулай инде. Чөнки анда шәфкать туташларыннан тора инде, ничәрәк инструментны бирә вакытындамы, дөрес итеп бирәме. Икенчесе инде шунда кичкенә шәфкать туташлары да инде алар һәрбер моментында күзләренә карап кич биреп торган кебек. Яныңда кеше булгач, яныңда инде беренче ярдәмчең инде ул бигрәк тә инде. Чөнки менә коллективның киченә карап кына, аның булдыклыгына карап кына результатны да күрергә була инде. Менә ничектер ниндидер кешеләр әйтәләр иде, менә бу авыруны беген алырга тиеш. Менә бу авыруны аның иртәгесе, иртәгә көне дигән кебек кайсының менә сырыда һәрберсенә дә үзенең вакыты, үзенең сәгате бар иде. Хәзерге бүгенге көнне әйтәбез инде, Алла иткән югарыдан килгән югары кешеләр дибез инде. Менә үзебездә уйламан әйтә, менә авыру янда басып торганда үз әйтә, менә бу больныйга кебек психологик үзең дә әзерләнергә тиеш. Ниндирәк, ничә сәгатьлек операция керәсен, аны күрәсен, кем белә керергә тиеш. Улсында инде командаң ни кем булырга тиеш. Барсы да әзерлек, әзерләнеп менә уйлап керергә тиеш инде. Шул 20 ел артыкта 1,7 меңгә якын колым операция үткәрде инде. Менә мин бигрәк тә шатланам, чөнки бу коллективны инде 90-нчы елларда Камил Шагарыч, безнең бик хөрмәтле, кадерле Зиядин Камил Шагарыч эшләгән бу хастаханә. Ул коллективның бердән настроенияларын бозмыйча, ритмнарын бозмыйча, эшләү ритмнарын матур итеп көчләндереп эшлибез. Чөнки һәрбер аларның эшләгән эшләре мин үзем эшләгән кебек инде. Аларга чыгып киткәндә бит инде менә авырулар кирип рахмат сүзләре әйтеп, и шул сүзләрдән соң үзем тагы 10 тапкыр күбрәк итеп шатлыгымны җиткезәсем килә, кем кулы белән эшләгән. Biz дә зур гаиләдә 7 малай үстек. Әти-әни безне ничек тәрбияләде икән? Алар бер кайчанда зарланмады. Нишләп тудырдык икән бу кадәр күп баланы дип әйткәннәре булмады. Икмәкнең ахыргы кисәген безгә бүлеп биргәндә дә күзләрендә иртәгә ничек яшәрбез дигән авырлык хисен сизмәдек. Һәр кошның үз ясы, һәр баланың үз гаиләсе булырга тиеш. Әйе, катлаулы тормышның гап-гади бер кануны. 18-нче хастаханәдә эшләүче һәр табибның, тәрбияченең күңел түрендә урын алган язылмаган канун. Монда бит ниндидер сәбәпләр аркасында гомерләренең беренче минутларыннан ташландык дигән ярлыкны алган балалар яши. Авыр хәлдә калган, өйләрендә ям тапмаган, ашарга эчәргә, ата-ана насыннан мәхрүм булган, үзенә сыену урыны таба алмаган балалар тәрбияләнә монда. Алар янында әни йөрәген, әни насын, әни җылысын бирерлек кешеләр эшләргә тиеш. Мин бу яктан үз коллективымнан бик уңдым, дип уйлары белән уртаклаша Рөстәм Сәйфулла улы. Барганнан соң мин гомеремдә дә уйламадым. Ташландык балаларны күргәнем дә юк иде. Килеп тә кердем, менә чын күңелдән әйтәм, мин аннан чыктым, йөрәк авыртып чыкты. Мин даже сүз таба алмадым. Даже бер ниндидер минутка тукталып калдым, булар белән нишләргә, нәрсә эшләргә.
Чөнки 94 елда бит инде ул еллар авыррак та иде. Теге продуктларда, ашату мәсьәләләрдә үзенә күрә бар иде инде. Но мине шатландырды бер нәрсә, андагы эшләгән коллективның бик чын менә бу эшне яратып, борчылып эшләтергән коллективның күзенә караганнан соң, ышаныч булганнан соң, мин үземә сүз бирдем. Рөстәм, бу егетләргә, бу балаларга ярдәм кулы сузарга ничек тә. Менә мин инде 20 ел монда. Безгә алар ниндидер һәр көнне мин кайтканнан соң минем бер юанычым бар, бер инде алар күптер. Но беренче юанычым мин һәр вакытта да ул балаларның хәлен белмичә, мин бер кайчан да кайтып киткәнем юк. Беренче итеп аларның урыннары җылымы, икенчедән ашарга җитәме, киемнәре җитәме, лекарстволар бармы дигән кебек, белешкәннән соң гына кайтып китәм. Кызганычка каршы бу урын инде бердә бушап тормый. Бу балаларның сәламәтлеген инде без кайгыртабыз. Аларның бит әле бу балаларның сәламәтлегенә түгел, аларның бит әле була юридик сораулары да. Ул балаларны кая куярга, каяналарны аларга, ничек дип әниләренә биргәме, бирмәскәме. Менә бу сорауларның бөтен эшендә Рөстәм Сайфуллович белән, аннан соң безнең бит инде бу эшләрне алып бара торган по делам несовершеннолетних дип әйтәбез бит инде полиция хезмәткәрләре белән, аннан соң бар әле орган опеки попечительства бөтен районнарда бар инде, менә шулар белән кулга-кул эшләп. Шундый зур авыр сорауларны без инде менә шулай безгә шишәргә туры килә инде. Менә ул кичкенә балаларны китергәндә, алар бит беренче тапкыр кайсылары бездә даже көлә башлыйлар. Алар кайберләре безгә утыра башлыйлар безгә. Аларның менә әниләре, мәтәм әбиләре, алар ничек өйдә шулай иттереп йөрәкләре түзеп алар, балан каядыр булсын. Ничек алар өйдә утыралар микән дип без уйлыйбыз. Шулай инде безнең теге шаярып уйнап көлеп йөри торган әдилен түгел безнең. Biz ничек тә балаларның хәленә керергә тырышабыз. Аларга менә инде бөтен больницаларда, балалар больницаларында обходны бер тапкыр ясасалар, біз балалар янына китмәбез дә, без көне буе менә шул балалар белән өмәкләшеп, әле берсе әле хәлен белешәбез, әле балалар җылый, әле аларга бер нәрсә кирәк, әле икенче нәрсә кирәк. Менә шулай итеп балалар арасында без көне буе. Рөстәм Сайфулла улы Бакиров үзенең төп вазифасыннан башка депутат буларак та актив эш алып бара. Билгеле, сәламәтлек өлкәсенә караган күп санлы сорауларны күтәреп чыгышлар ясый, очрашуларда, киңәшмәләрдә катнаша, хастаханәләрнең бүгенге торышы, техник яктан җиһазландыру, алар белән эшли алырлык яшь буын табиблар әзерләү, дарулар белән тәэмин ителү һәм башка бик күп санлы мәсьәләләр булсынмы, барысына да вакыт таба. Ул милләт борчуы, милләт кайгысы белән кайгыра. Шушы сораулар янына туган якның тормышы, авыл халкының гызырлары, уты, суы, юллары дигәндәй ял итү бәйрәмнәре дә аның ярдәмендә яхшы якка чишелешләрен таба. Авыл тарихына кагылышлы безнең тамырлар бизнәдә китабының нәшер ителүе Рөстәм Сайфулла улының тырышлыгы, авыл халкының, аерым эшмәкәрләрнең һәм бер төркем иҗат кешеләренең бик зур тикшеренүләр һәм археологик казынулар алып барган хезмәт нәтиҗәсе булып дөнья күрде. Мин инде шул кадәр сагынайдым авылымны, чөнки авылымда бит инде без үстек, борчак чаптык, печән чаптык. Әтинең җиде малай әти алып китә иде инде. Җиде брат, менә җиде егет. Әни әйтә иде инде, әтигез белән бер футбол командасы битсез дип. Шуңа күрә сагындыра. Аннары бер кайбер момент җиткәннән соң кайбер вакыт уйлыйсың инде. Минем әби бабаларым кем икән? Тамырларны күрәсе килә. Каян килдек икән, каян чыктык дигән кебек. Менә әти ягыннан ничектер авылдан иртәрәк чыгып киткәннәр, әти ягыннан без туганнарны әзрәк күрә идек. Әни ягыннан инде күбрәк күреп, бабайлар инде шул үзәктә Чөпәрәленең үзендә эшләр иде. Бабай инде беренче колхоз председателе булган кеше, сугыштан кайтканнан соң райисполкомда эшләгән кеше, райпода. Аның әнинең инде күп кенә братлары институтлар бетереп, күп районнарда эшләделәр. Менә ниндидер долженстволарда эшләделәр инде. Менә бик зур рахмәт, әни ягыннан күбрәк күрә идек. Барыбер фамилия тинеке булгач,
Ничектер барыбер үзебездә ират булганга күрәме? Барыбер тамырларны белеп, әтинең кем туганнары дигән кебек. Монда килеп керделәр. Күп кенә китаплар алабыз бит районнарыбыз турында. Чөнки ул язган кешенең һәрберсенә рәхмәт әйтәсе килә. Чөнки бер кичкенә генә информация калдырса да, ул 1000 елдан ул менә авылыңның или республиканың историясына бер нәрсәдер калдырган кебек инде. 1000 ел элек Болгар дәүләтенең көньяк-көнбатыш шикләрен саклый торган ныгытма буларак, заманында 6 тегермәнле, 5 мәчетле авылның нигез ташын беренчеләрдән булып куючы күренекле шәхесләрдән данлыклы Үтәшләр нәселе. Үтәш бей кабилә башлыгы булып, хәзерге татар бизнесына кабиләсе белән бергә килеп төпләнгән кеше. Шиһабетдин Мәрҗәнинең әби-бабалары дөньяга килгән авыл. Әкренләп бу нәсел Россия буйлап тарала. Бакировлар шушы Үтәшләр нәселенең дәвамы икәне ачыкланды. Иң беренче эшем булды, авылга кайттым да, менә үзебезнең журналистлар белән авылның бөтен әбиләрен, бабаларын, анда 90 яшьлек әбиләр бар, бөтен яшьләрен җыеп, нидә мәктәптә барсыннан да сорадым. Сындыкларыгызда нинди кагазлар бар, солдаттан кайткан, бүтән теләгән сүзегез, белгән сүзләрегезне зинһар сөйләгез, бөтенесен китергез, мәктәпкә җыя башладык. Рәхмәт инде Әнвәр абый Хәйригә, Фаяз абый Хузинга, менә без инде археологический үткәрдек казулар да, авылыбызның 1000 еллыгын инде без аны төгәлләп арасладык, төгәлләп аны Рафаил Хаким безне курацыга алды инде, һәрбер эшебезне тикшереп, тапкан ташларыбызны, чүлмәк ташларын лабораториягә китереп, кайсы елларда булган икән дип, аны аңладык без. Ул авылның 3000 еллыгында булганын хис итәргә була, белергә була. Но белмибез инде кем яшәгән анда. Без инде тукталдык 1550 елларга. 1550 авылга, шуңа кадәр тирәнгә төштек. Да, шуңа кадәр тирәнгә төштек. Чөнки без кагазлар үзебезнең ул китапта да күрсәтә. Менә кагазларга карап, каядыр югарыдан алынган гына сүздән ишетеп кенә эшләнгән эш түгел. Хатирәләр буыннар диспесе. Менә шул тылсымлы илаһи дисмене һич кенә дә өзмичә саклыйсы иде. Чөнки үткәнен белгәннең киләчәге дә бар дип белеп әйткәннәр безнең бабайлар. Мин гомерем буена безнең өчен зур горурлык һәм бар яктан да үрнәк булган әтиебез Сәйфулланы еш искә төшерәм. Суворов орденлы Станиславский исемендәге понтон күперләр төзү бригадасында йөзмә күперләренә ялгаучы солдат, алдан баручы, юл яручы, күпне күргән батыр. Бәхете булып сугыштан җиңү яулап кайтты. Безгә үзенең күпләгән хатирәләрен калдырды. Минем тормышым, үткән юлым, калдырган изем тапталмыйча, гаиләм, балаларым салачак эзләр белән дәвамлы булсын иде. Күңел тынычлыгы, горурланып яшәү һәм бәхетле тормыш өчен аеруча кирәк ул. Рөстәм Бакиров, истәлекләр. Дәүләт алында, халык алында бергән ант, ул гомердә дә онытатырган түгел. Бөтен институтыбыз, укыткан укытучыларыбыз алында ант бирү. Но бу антны үтәдем дип саныйм. Эшләгән эшемә үкенмим. Чөнки иртәдән кичкә кадәр эшләргә туры килде. Үзем теләсәм, теләмәсәм дә мин эшемне яраттым. Әйе, безнең замандаш кем һәм ул нинди булырга тиеш дигән сорауга инде берничә буын җавап эзләп килде. Һәм без дә 21 гасыр буыны бу сорауга җавап эзлибез. Һич шиксез, Бакиров Рөстәм Сәйфулла улы мисалында күп сорауларга җавап табарга була. Бу дөньяга һәркем үз миссиясе белән килә диләр. Бүгенге героебыз Татарстанның һәм Россиянең атказанган табибы, күренекле җәмәгать эшлеклесе Рөстәм Бакиров кебек үз эшем, үз халкым дип яшәргә насыйп булса дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам, исәнлектә күрешик.